Бу дөньяда төрле сынаулар була. Кемнеңдер гаиләдә хатыны белән, кемнеңдер ире белән, кемнеңдер эштә. Бу көннәрдә бер җегет сөйләгән иде. Хатыны белән әрләшә, үзе дә әрләшә, авыр сүзләр әйтә, хатыны да монарга авыр сүзләр кайтара. Бер кеше дә сөйләгәндә үзе турында уйламый. Менә нишләп ул эшләми микән? Нишләп ул шулай, болай, тегеләй дип әйтә? Ә хакыйкый рәвештә без үзебезгә карарга тиешбез. Чөнки күп мәсьәләләр, күп проблемалар бездә, мәшәкатьләр үзебездән килеп чыга. Чөнки безнең Аллаһ белән ара дөрес түгел. Аллаһ субхана ва тәгалә белән ара бозылган. Шуңа күрә ничек син ал, ә, хатыныңнан итагать көтәсең, кайчан үзең Аллаһ субхана ва тәгалә итагать итмисең? Иң беренче Аллаһка итаать итүне булдырырга кирәк. Аннан соң гына инде хатыннан аның итаать итүен үзеңә карата таләп итәргә синең хакың бар. Чөнки иң беренче Аллаһ субхану ва тааля һәм Аллаһ субхану ва тааля безгә сынаулар бирүче әлбәттә. Хәтта Аллаһ белән бөтенесе яхшы булса да, Гаиләдә дә, эштә дә барыбер сынау килергә мөмкин. Безгә, әгәр дә без беләбез, менә безгә сынау килергә тиеш дигән беләбез икән, без ул сынауга эләкмәскә тырышырга тиешбез. Ләкин төрле-төрле сәбәпләр кылып барыбер шул, шул сынауга эләксәк, инде анарга итаат итеп кабул итәргә тиешбез. Чөнки Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи вәсәлләм бер хадисендә безгә мәгълүмат бирә. Аллаһ субхана ва тааля җан ияләренең язмышларын күкләрне һәм җирне барлыкка китергәнчә хәтлек 50 мең ел элек язды. Бу вакытта аның тәхете су өстендә иде. Муслимда килгән хәдис, кардәшләрем. Шуңа күрә нинди генә кеше булмасын, иманы бар микән, иманы юк икән, барыбер бу дөньяда сынау булачак. Бу 100%, бу бу дөньядагы булган аксиома. Факат Аллаһ субхана ва тааля белән ул сынауны узарга җиңелрәк һәм теге выгодныйрак. Ни өчен? Чөнки әгәр дә син иман белән авырлыкны узасың икән, сиңа әҗер савап була әле. Әгәр дә син имансыз икән, бу авырлык сиңа газап ягыннан бирелгән. Шуңа күрә иманлы булып авырлыкны узу җиңелрәк, кардәшләрем. Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә Аюб алейхиссалам турында сөйли. Сез аны беләсез. 18 ел буе Аюб шундый авыру белән авырткан, хәтта кешеләр үз авылларыннан чыгарып, ул аерым кешеләрдән хәтта яшәде. Һәм Аллаһ субхану тааля Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва Аюба из нада раббаху анна Массания дурру Ва анта архамур рахимин. Аюбның Раббысына дөреслектә миңа авыру кагылды һәм син рахимләрнең иң рахимлесе дип дога кылган вакытта искә төшер. Әнбия сүрәсе 83 аят. Ни өчен искә төшер? Чөнки Аюб алейхиссалам авыру килгәнчә кадәр яхшы яшәгән иде. Авыру килгәч, Анарга әйтәләр, ну Аллаһка дога кыл инде. Ул дога кылмыйдыр, чөнки ояладыр. Мин моңынча яхшы яшәдем ди. Хәзер ничек инде Аллаһка ялварып дога кылыйм дип. Соңында кардәшләр нәрсә булды? Ике кешенең сөйләшләрен ишетте ул. Берсе әйтә, кара, күрәсеңме? Аллаһ Тәгалә Аюбны калдырды. Шуңа карап Аюб алейхиссалам дога кыла һәм Аллаһ субхану ва Шифасын да бирә, кардәшләрем. Бу теге сабыр итегез дигән сүз түгел, юк. Теге дога кылмас, юк, дога кылырга кирәк. Без Аюб алейхиссалам дәрәҗәсенә җитмибез. Авырлык килде икән, дога кылырга кирәк, тырышырга кирәк. Ләкин нәрсәгә? Аллаһ субхана тааля Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Иннама юаффас сабируна аҗрахум бигайри хисаб." Бары тик сабыр итүчеләргә генә әҗер саваплары Хисапсыз биреләчәк. Зумар сүрәсе 10 аят. Кайбер галимнәр әйтә, әҗер савабы зур хәтлек була, санап бетергесез. Ә кемдер әйтә, бу кеше хисапсыз хисапсыз җәннәткә керәчәк. Хисапсыз җәннәткә керү, кардәшләрем, димәк, кыямәт көндә дә авырлыкта булмый ул. Турыннан-туры җәннәткә кереп китә ул. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә шулардан булырга насыйп әйләсә иде. Аллаһ Субхану ва Тәгалә сынау бирү ул үзенчә кардәшләр бер ни'мәт, дөресен әйткәндә. Без бөтенесен аңлап бетерә алмыйбыз. Ни өчен? Чөнки кайбер чакларда Аллаһ Тәгалә кечкенә сынау сиңа бирә, үзеңне зур сынауда саклар өчен. Чөнки зур сынауны без уза алмабыз бәлки. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә кечкенә сынау бирә. Теге зур сынауга бармас өчен, эләкмәс өчен. Кайбер чакларда Аллаһ субхана тәгалә сынау аша үзенә якын булган гамәлләргә кешеләрне өтә. Кеше сабыр итә, бу Аллаһ Тәгалә ва хуа юхиббу сабирин. Аллаһ субхана тәгалә сабыр итүчеләрен ярата. Шуңа күрә сабыр итәсең икән, сабыр итү нәрсә ул? Ягъни авырлык килгән, сынау килгән вакытта гөнаһка батмыйсың дигән сүз. Аллаһка дәвам итәсең итагать итүдә. Менә нәрсә турында сүз бара, кардәшләрем. Кешегә сынау килгәч, кайбер кеше изгелектә күбрәк изгелек кыла башлый. Бер иптәшем бар, бер танышым бар, авырлык килгәч, ди, мин гел вакытта уйлыйм, ди. Авырлык килде икән, димәк, Аллаһка якынарга вакыт. Тәһәҗүд намазларга баса башлый бу. Шуңа күрә авырлык килде икән, бу сигнал, кардәшләрем, Аллаһка якынаерга, күбрәк гамәлләр кылырга. Шуңа күрә сынау биреп, кайбер кешеләрне Аллаһ Тәгалә күбрәк изгелеккә тарта, өтә. Һәм кайбер кешеләр, кардәшләрем, сынау кешеләргә биреп, кешеләрне гөнаһлардан ерак кыла. Чөнки әгәр дә кешегә рәхәт икән, бит әйтәләр, авырлыкны һәрбер кеше уза. Иманы булган кеше дә, имансыз булган кеше дә. Ә җиңеллекне иманлы булган кеше генә. Ни өчен? Чөнки әгәр дә җиңеллек килде икән, теге арак акча юк икән, теге имансыз да арак эчә алмый. Иман да иманы булганда арак эчә алмый. Акча килде икән, монда инде все. Акча бар икән инде аракы алырга мөмкинчелек барлыкка килә. Монда да кардәшләрем, Аллаһ субхану ва тааля авырлык биреп, кешене гөнаһтан ерак кыла башлый. Ә гөнаһтан ерак була икән, димәк, Аллаһка изгелек кыла башлый. Бу бөтенесе яхшы аңлыйбыз. Ләкин ничек үзебезгә менә шул сынау килгәннән соң җиңеләйтергә хәлебезне? Бу бит теге авырлык килде дә, все, тик утырам, уйлыйм нәрсә эшләргә дип генә түгел. Монда үз Аллаһ Тәгалә чыгым да бирә. Беренчесе, кардәшләрем, үзебезгә, үзебезнең хәлебезне сынау вакытында җиңеләйтер өчен Беренче, кардәшләр, бу сынауны без кабул итәргә тиешбез. Димәк, Аллаһ Тәгалә язган. Син тырыштың ул авырлыкка эләкмәскә, ул сынауга эләкмәскә тырыштың син. Ләкин эләктең, килде ул сиңа. Все, килде икән, димәк, тәкъдир. Моны син беренче кабул ит. Бу беренче адым сиңа хәлеңне җиңеләйтә. Икенче кардәшләрем, гөнаһлар өчен гафу сора башла. Истигъфар кыл күбрәк. Әстәгъфирулла. Чөнки бер галим шундый матур сүзләр әйтә. Дога бәла-казаны туктатучы сәбәп булып тора. Әгәр дә ул килергә тиешле бәла-казадан куәтлерәк булса, ул аны туктата. Әгәр дә бәла-каза килүнең сәбәбе көчле булса, ул аны туктата алмый, ә бары тик җиңеләйтә генә. Менә шуңа күрә дә кояш, ай тотылган вакытта Аллаһ Тәгалә Мөселманнарга намаз укырга, дога истигъфар кылырга һәм садака бирергә кушты, кардәшләрем. Шуңа күрә монда ике өченче нәрсә килеп чыга. Нәфел намаз. Кайбер кеше әйтә, сез әйдә инде намазлар укы, тукта, менә бу проблемалар узсын инде, аннары намазга басырмын. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм авырлы килгән саен күбрәк намаз укыйдыр. Шуңа күрә намаз, кардәшләрем, безнең хәлебезне җиңеләйтә. Укымаган кеше белми, ә укыган кеше аны сизде, ул белә инде, татый. Шуңа күрә авырлык килде икән, сынау килде икән, намазыңны укып ал. Намазыңны укып ал. Чөнки Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм турында сүз бара, әгәр дә Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең берәр нәрсә өчен эче пошса, ул намаз, намаз укый иде. Әхмәттән килә торган бу хадис. Өченче, тагын бер кардәшләрем, дүртенче, өченче булды ул. Ул садака бирү. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Дау мардакум бис садака. Чирләрегезне садака белән дәвалагыз. Абу Даудта килә. Һәм бер галим шундый матур сүзләр әйтә. Садака ди, төрле сынауларны туктатуда да гаҗәеп йогынты ясауга ия. Хәтта садака бирүче, карагыз, гөнаһлы, залим, имансыз булуына карамастан, Менә садаканың дәрәҗәсе. Аллаһ Тәгалә аларны бәла-казалардан саклый. Мондый, моның шулай, шулай булуы күпләргә мәгълүм. Җирдәге бөтен кеше дә моңа, моның шулай булуын раслый, чөнки алар моны үз тормышларында күрделәр. Менә шундый матур сүзләр әйтә бу кеше. Бу галим. Тагын бер бишенче мәсьәлә, кардәшем, авырлык килде икән, син Коръән укы. Коръән укы. Коръән уку безнең системага керергә тиеш, кардәшләрем. Рамазан аенда гына түгел. Ул җыела-җыела бара, йөрәккә, күңелгә бәхет бирә. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә Коръәни Кәримдә әйтә: "Ва нуназзилу минәл Коръәни ма һуа шифау рахма". Һәм без Коръәннән мөэминнәргә шифа һәм рәхмәт булучы нәрсәне иңдерәбез. Исра сүрәсе 82 аят, кардәшләр. Шуңа күрә сынау килде икән, безнең ике ысул. Беренчесе, рухи дин белән бәйле сәбәпләр кылу. Без алар турында, алар турында сөйләдек. Һәм әлбәттә, икенчесе, боларны эшләдең, матди дөнья белән бәйле нәрсәне эшлә, чыгым эзлә. Ва ма яттакиллаһа яҗ'ал ләһу махраҗа ди Аллаһ Тәгалә. Кем дә кем Аллаһдан куркса, таква сыйфаты белән булса, Аллаһ субхана ва тәгалә анарга төрле юллардан чыгым бирәчәк. Шуңа күрә моны, кардәшләрем, безгә Аллаһ Тәгалә онытмаска насыйп иләсә иде. Бу безгә кирәк. Моны узып, бу дөньяда авырлык бит ул китә барыбер. Сынау китә барыбер. Ул киткәннән соң син борылып карасан, Альхамдулилла, бу сынауны мин дөрес итеп уздым дип әйтерлек булсын. Күңелеңә бәхет килә. Хаҗга шикелле. Хаҗга киләсез, хаҗ вакытында авырлык була. Аны узасың дөрес итеп, артык сүзләр сөйләмәчә, гайбәтләр сөйләмичә, гөнаһка батмыйча, гына хаҗдан соң күңелгә, йөрәккә рәхәт булып китә. Альхамдулилла, яхшы уздым хаҗны дип. Ә бит авыр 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 вакытлар була хаҗ вакытында. Монда да кардәшләрем, сынау килде икән, дөрес итеп уз. Рухи сәбәпләрне кыл, матди якларына, дөнья белән булган сәбәпләрне кыл. Һәм Аллаһ Тәгалә чыгым бирәчәк. Бу, кардәшләрем, аксиома. Ул авырлык узачак. Ләкин ничек син узын авырлыгыңны? Дөрес булса, кыямәт көнне һәм бу дөньяда ук иншалла шатланырсың. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Ва башширис сабирин аллазина иза асабатхум мусибатун калу инна лиллахи ва инна илейхи раҗиун". Кайгы-хәсрәтләргә сабыр итүчеләрне әҗер-савап белән шатландыр. Әгәр дә кайгы килсә, алар Без Аллаһыныкы һәм Аллаһка кире кайтабыз, дип әйтәләр. Дөреслектә без дип әйтәләр. Аль-Бакара сүрәсе 155-нче, 156-нчы аят. Аллаһ субхана тәгалә кардәшем, һәрберебезгә дә сынаулар килсә, аларны Аллаһ белән бергә узарга насыйп иләсә иде. Чөнки Аллаһ субхана тәгалә безне беркайчан да, кардәшләрем, ташламый. Субханакә Аллаһу бихам.